Хәерле имин җомга кичләре насыйп итсен Ходай. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген сезнең игътибарга. Алар олы тормыш алдында чыгарылыш сыйныф укучылары мәктәп еллары белән саубуллашты. Һәвәскәр бакчачы Илсияр Кабированың бакчасында безнең яклар өчен ят экзотик яшелчә җиләк-җимешләр үсә. Тукай юлы Саба аша да үтте. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. 3нче көн район мәдәният йортында чыгарылыш сыйныф укучылары өчен саубуллашу кичәсе үтте. Ул Саба дулкыннары телевидениесе аша туры эфирда трансляцияләнгән иде. Бүген шуның кайбер матур мизгелләрен искә төшереп үтик. Әлегенә мәктәп бусагасын атлап кергән кечкенә кызчык малайлар күз ачып йомган арада җиткән кыска егет булып җитешкән. Шатлык борчуын үзенә берләштергән 11 ел кичәге укучылар өчен әллә ни арада узып киткән. Һәм менә алар җитди сынауларны узып, яңа мөстәкыйль тормышка аяк басу алдында торалар. Бүген һәр кайсының күңелендә сагыш белән катыш шатлык. Саба сәләтле балалар мәктәбен тәмамлаучы кызларның да күңелләре хистән ташый. Аерылышыр минутларда алар үзләренең барлык укытучыларына, сыйныфташларына бары изге теләктә генә. Без бу көнне ел буе көттек инде, менә ул килеп җитте. Теге экзамен алдыннан да булай дулкынламаган идек, ничектер бары моңсу хистә.